Болгар радиосы. Bu kişiler, yıldızlı bu kişiler. Havada hızla paylar seyirler. Yürürken unutula gönüller. Sihirimizi güller. Yürürken unutula gönüller. Sihirimizi güller. Болгар радиосы. Казан 91.1 Qozonda saat 9. Радиопрограмма «Радио Болгар» Болгар радиосы зарегистрирован Роскомнадзором Российской Федерации под номером ЭЛ номер ФС 77 793 40 радиослушателям старше 12 лет. Вещание осуществляется при поддержке Республиканского агентства по печати и массовым коммуникациям. Топшыруу 12 яштан үлкенрәкләр өчен. Сәхнәдәш, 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 айгыр белән сәхнәдәш, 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 айгыр белән бергә. Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Сәхнәдәш тапшыруын башлыйбыз. Бәйрәм дип тә тормыйбыз, ял дип тә тормыйбыз. Дүшәмбе кичен әйдәгез бергәләп кич утырыйк әле. Бүген дә бик матур кич булырга охшап тора, чөнки студиябезнең кунагы да бик матур, бик күркәм мөхтәрәм шәхес. Романтик һәм моңлы тавыш иясе. Татарстанның халык артисты, минем яраткан җырчым Раяз Фасыйхов. Хәерле кич, Раяз, исәнме? Хәерле кич, Айгөл. Үткән бәйрәм белән сине һәм бөтен радио тыңлаучыларга хәерле кичләр. Хөрмәтле ханымнарны, апаларны, әниләрне, сеңлеләрне, яратканнарны 8 март белән әле менә синең дә тюльпаннарың тора. Шиңмәгән. Ләлә чәчәкләре мантур итеп шиңмәгән. Рәхмәт. Шулай тормышта безгә бит инде яшәргә көч, төрле эшләргә дәрт, дарман биреп торучылар бит. Аллаһ Тәгалә сезне шуңа яраткан да инде безгә үзебезне ират итеп хис итер өчен. Сезнең өчен әллә инде подвигларга әзер инде без. Ул теге яшь вакытта ничектер берәр сезнең игътибарыгызга лаек булырга тырышсак, инде өйләнеп 15-18 еллар яшәгәндә дә яши башлагач инде сездән барбар менә шушы бер карашны күрер өчен булса да нәрсә генә дә әзер булмаган җегетләр инде без. Җегетләрне чөнки үлдән 9 март белән котлыйм, чөнки без булдырдык. Анысы да бәйрәм, анысы да бәйрәм, чынлап та. Шуңа күрә менә шулай сөендереп бер-беребез белән менә шулай матур яшәргә насыйп булсын инде. Шуны бәйрәм белән сезне язның иң беренче бәйрәме, ләкин бу бәйрәмнең характеры да үзегез кебек. Инде бит инде җылытыр кебек, минус 20ләргә хәтле төшеп китте әле. Инде әйдә җылытыгыз инде, зинһар безне. Теге елмайса да барыбер чиметеп ала торган шундый бер ни бар әйме, хатын-кыз кебек. Кояш яктырта, менә салкынны чиметеп ала торган булды. Шулай булмаса, бер дә кызык булмаса. Чынлап та, менә һәр кеше, гомумән ул хатын-кыз гына түгел, ул ир-атларда гомумән адәм баласы, ул барысы да гел бер төрле булсалар, яшәү дә кызык булмаса. Менә без әйтәбез, менә ул шундый, яисә менә ул андый, менә ул тигендий дибез. Кешеләр алар төрле. Һәм шуның белән дә дөнья кызык, шуның белән дә кешеләр белән аралашу да кызык. Ну, ие дип кенә каласың да. Нәкъ шулай, беләсеңме, менә мин күп аралашам җырчылар белән. Сезнең һәр берегездә шундый энергетика, һәр берегезнең энергетикасы төрле. Бер карасаң, җыраймы? Җыр кебек, җырлыйлар гына кебек, ләкин җырлыйлар гына дип түгел, һәр берегездән килгән моң, энергетика, һәр берегездән килгән эчтәлек
Менә без шулар белән байыбыз үзебез, һәм тамашачыларга да шул байлыкны күрсәтергә тырышабыз, Син Раяз. хәзер уже җырлар өчен психолог та булырга мөмкин инде. Син О. хәзер бит инде бөтенебез белән аралашкан кеше, бөтен эчке серләрен әкренләп үстереп чыгаручы, алар белән җырлаучы, кушылып җырлаучы, җырларга Өйрәнә Әйе. башладым мин, кара әле, Раяз. Син инде Мин безгә кушылып бездән айбәтрәк тә җырлыйсың да, инде безнең Ничә ел? репертуарында яхшырак беләсең инде син дисең. Репертуарыгыз байып тора, Аллага шөкер. Әлбәттә инде элекеге еллардагы репертуарны яхшы беләм, ләкин бүгенге көндә җырчылар бер урында гына тормыйлар. Алар гел үзләре өстендә эшләр, репертуарларын бояталар, яңа җырлар алалар. Шәхсән син дә бит нәкъ шулай. Элекеге Раяз. Ул бөтенләй башка Раяз. Ну, элекеге Раяз, эзләнүче Раяз, онда тегесе монсы, ләкин шул романтик Раяздан әллә ни үзгәртеп бетереп булмады. Мин шулай күңелем белән дә шулай калдым да, калачакмын да инде мин әллә ни. Ләкин Раяз бит әле ул тормышта бик шаян шукта, шубутной да кеше. Минем турында Салават Фатхетдиновның шигырь язганын беләсеңме син? Юк. Минем теге хатынның исеме Люция бит инде. Әйе. Салават абый безне бит ничә еллар белә. Ул шундый шигырь язды. Раязул муллапсие, янда булса Люция, булмаса Люция, полная революция ди. Раяз. Менә Шуңа күрә бит мин бит шуңа күрә ул Раязда чыгып китә кайры вакыт сәхнәдә дә, менә кайбер җырларда да чагылыш таба ул шундый куражной, шундый күңелле. Барбыр мин әйткәннәр бар, энем син күңелле җырларында моңлы итеп җырлыйсың, мен ничек шулай була ул дип. күңелдә моң булгач. Әйе, шуңа күрә нәрсә генә дисәң дә теге изләнәбез, бездә дә репертуар сайланганда, булдырганда, хәзер теге мессенджерларга рәхмәт, социаль челтәргә рәхмәт, менә җибәреп торалар. Менә күңелгә ошаса, мин элеккегечә кебек сайлыйм бит әле теге. Бу әзрәк кастаны чыгара икән, аның сүзләреме, көеме ничектер икесе бергә булсамы, күңелне электрип ала икән инде. Шул җырга аннары җан кертергә тырышабыз. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбызга мөрәҗәгать итим әле, Раяз, әгәр дә каршы килмәсәң, без туры эфирда эшлибез. Турдан-туры эфирда безне Болгар радиосының ВКонтактедагы рәсми төркемендә карап була. Безне тыңлап кына түгел, карау мөмкинлеге дә бар. Һәм Раязны бүгенге кичтә студиябезгә чакыруым юкка түгел. Раязның аның хатын-кыз җырчысы икәнлеген беләбез. Ул хатын-кызлар өчен Күбрәк дигән инде. күбрәк иҗат итә. Чынлап та шулай бу. Мәхәббәт, җырчысы хатын-кызлар күбрәк мәхәббәт турында тыңлыйлар. Гомумән, менә мәсәлән, мин бүген Раяз Фасихов килә диюгә бик күп яздылар, Раяз. Айгөл ниһаять иделәр. Чынлап та без күптән синең белән очрашкан булмаганбыз икән Болгар радиосы студиясендә. Сәхнәдәшнең әле мин бер тапкыр килгәнем хәтерлим монда. Телевизион вариант. Музыкантлар белән Әйе. ничектер килгән, шуннан бирле хайран вакыт үткәндер инде. Бик узак вакыт узды. Һәм инде мин бу очрашуны бик зарыгып көттем. Чөнки 8 март гомумән бәйрәм. Хатын-кызларга менә шундый матур бәйрәм ясыйсы килде. Бүген хатын-кызлар гына түгел, ир-атлар да тыңларлар инде. 8 генә түгел, әйдә 9 да ясыйбыз алайса. Әйдә, 9-ды да ясыйбыз. Бәйрәм дигәннән синең кайсы бәйрәмгә? 8 мартка, 7 мартка багышланган җырым бар. Минем хәзерге җырым, мин аны гел шаярып әйтәм инде, ул 7 март яки 9 март җыры, чөнки 7 март көнне моторым иртәгә сиңа нәрсә бүләк итим дигән сорауга, менә шушы җырны гына җырлап, шушы җырдан сүзләрен әйтеп бирсәләр дип, без аны шуңа багышлап җырлап та бирербез бүген. 8 март бәйрәменнән исән калган егетләр җыры. Рәхимет. Рәхимет. Раяз Фасихов студиябезнең кунагы. Лирикадан башлыйк әле без бүген. Мәхәббәтнең сүзләре дә бик электрип алданы миңа. Хәзер җырлап карыйбыз. Миңа синнән берни кирәк түгел, сөю назыңда. Тик нигәдер хыял болытлары син яшәгән якка агыла. Миңа синнән берни кирәк түгел, мин бит синнән берни теләмим. Кирәк түгел дигән саен никтер, кирәк диеп ярсый йөрәгем. Миңа синнән берни
Кирәк түгел, мин бесиннән берни теләмим. Кирәк түгел дигән сайын никтер, кирәк диеп ярсый йөрәгем. Миңа синнән берни кирәк түгел сөю насымда. Булдыр алсам сине яннарымда, тотар идем бары азгына. Миңа синнән берни кирәк түгел, мин бит синнән берни теләмим. Кирәк түгел дигән сайын никтер, кирәк диеп ярсый йөрәгем. Миңа синнән берни кирәк түгел, мин бит синнән берни теләмим. Кирәк түгел дигән сайын никтер, кирәк диеп ярсый йөрәгем. Мин үземне алдап яшим шулай, ышанма син ялган сүземә. Миңа синнән берни кирәк түгел, үзең генә кирәк үземә. Миңа синнән берни кирәк түгел, мин бит синнән берни теләмим. Кирәк түгел дигән сайын никтер, кирәк диеп ярсый йөрәгем. Мин бит синнән берни теләмим. Кирәк түгел дигән сайын никтер, кирәк диеп ярсый йөрәгем. Кирәк түгел дигән сайын никтер, кирәк диеп ярсый дип башлый. Татарстанның халық артисты Раяз Фасыхов студиябызның кунагы. Без турыдан тур эфирдә эшлибез, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Шулай ук онлайн карыйда аласыз. Хәерле кич, исәнмесез? Раяз килгән, ниһаять, яраткан җырчыбыз. Молодцы, Раяз өчен рәхмәт. Менә мондый сүзләр бик күп. Мин буларның барысында инде күп итеп укып, барысында укымам бер төрлерәк булса. Һәм сездән дуслар, үзегезнең фикерләрегезне, теләкләрегезне шулай ук җиткерергә мөмкинлек бар. Рәхим итегез Макс мессенджеры аша. Раяз, безгә кирәк синең җырларың, безгә кирәк синең концертларың. Менә мәсәлән, мин мондый мөмкинлегем булса, мондый талантым булса, шуның кадәр җырлар иҗат итеп тә, мин шаккатам ничек син концертлар куймыйсың? Һәм менә узган елны куйдың, әйме узак булды. Тәнәфес бик узак булды. Нигә син ел сайын куймыйсың концертларыңны? Мине гел борчый шул сорау. Менә аның сәбәпләре күп булды инде. Мин бит эмоциональ кеше. Аң күп төрле йогынтыга бирелеп, кемдер мине сүгәйн, син ялкау, шундый эшләмисең, тегеләй булай. Ләкин минем эштәге халәтемне, үзем белән булган хис кичерешләре, мин аны барсында бит теге шәшәрәтеп, күрсәтеп, нитеп җөрмим. Минем сөйләшә алмаслык шундый вакытларда килеп җиткән иде. Ниндидер аңламый торган ширләр бу, ниләр дә булды, анда төрле ситуация, әтине югалту һәм башкалар төрле күп югалтулар, күп эмоциональ кичерешләр булды да, менә шуннан бик авыр мин ничектер яңадан басып, ул концерт эшчәнлеге бит ул бик авыр эшчәнлек. Мин менә сокланып карап, теге көнләшмичә дип әйтәм, валлаһи курыкмыйча көнләшеп түгел, чөнки мин үземдә концертлар белән теге йөреп карадым да, минем әле теге аңа теге көч дарман, аңа әле теге физик көч кенә түгел, әле аңа бит мораль. Уйлап карасаң, 10нчы концертта мәсәлән теге көн аралаш булса да, 10нчы концертта шул ук җырны чыгып, тагын җырларга кирәк. Юк, гастрольләр оештырмауның сәбәпләре шулмы? Аның сәбәпләре күп тә инде. Менә шуңа күрә мин менә Казанда узган ел куйдым, хайран гына 19нчы елдан бирле куйган булмаганбыз. Без аны оештырып, инде үзебезгә әзрәк кенә теге ниндер йомгаклап ясап, ниндидер яңа этапка чыккан кебек, мәйтәм, әйдә куйгалык, без аны узган ел пирамид концерт залында куйдык март ахырында, быел да без аны Алла берсә куябыз.
традицияга кертеп барабыз. Шуннан соң карабыз, аннары теге якларга да бул барабыз чыгасы килә башлый инде ул аннары. Чыгып Менә шуны сорамакчы Син булам. дә шулай дип әйткәч. Юк, артист кеше, ул бит сәхнәсез, ул иҗатсыз, ул алкышларсыз, ул тамашачысыз яши алмый, ул Юк, сула. иҗат бара ул мин шәхсән үземнең концертлар турында әйтәм, анда бераз гына аның теге төрле моментлары бар. Мин төрле проектларда, концертларда катнашам. Әлбәттә, мин теге сәхнәгә чыгарга яратам, җырларга да яратам. Ләкин икешәр там 3 сәгать теге бер концертта һәм теге көн саен каядыр йөреп, андый кызганычка каршы аның төрле тагын бер тапкыр әйтәм, хәзер инде монда зарланып та, нитеп тә утырасым килми, аның өчен килмәгән идем. Шуңа күрә без аны әкренләп кенә менә бу концерт эшчәнлеген кире кайтарып эшләргә дигән хәзер максат куелды, шуңа барабыз җайлап кына. Һәм беләсеңме, бер караганда мин сине аклыйм да, мәсәлән, була шундый җырчылар, алар өчен кәсеп сүз дә юк. Алар елына 200 концерт куялар, ләкин Раяз елына 200 концерт куя торган җырчы түгел. Ул сайлап кына, ул әзерлек белән, ул җитди килеп, ул менә шулай тәмле генә, теге тәмләй бер күп булмый диләр бит. Аз гына порцияләп бирә торган җырчы дип әйтимме? Менә мин бит шоу-бизнесның күп төшенчәсе күп моменты белән килешеп бетмим. Шуңа күрә анда төрле моментлары бар. Тагын ул кухняга кирип китәсем дә килми, ләкин әйтәм бит тагын бер тапкыр әйтәм, концерт эшчәнлеген без кайтару өстендә эшлибез, без аны Алла бирсә перспективада күрәбез, барыбер чыгып керәсем килә, йөрисем килә, менә карарбыз. Бәлки сагынганнардыр, бәлки. Беләсеңме, эшкә җылы йөгерде син шулай дигәч. Шуңа күрә Алла бирсә теге әле эшләргә дә эшләргә, җырларга да җырларга Алла бирсә. Шулай булсын, безнең тыңлаучыларыбыз бик күп язалар. Мин хәбәрләрне бер блок итеп укырмын, ярыймын. Шоу-бизнес белән күпмедер дәрәҗәдә килешеп бетмин дидең, шулай да бу Казанда кайнарга туры килә. Бу Казанда барыбер без шушында инде. Бер кая китеп тә булмый, бер нишләп тә инкар итеп тә булмый. Бер сорау менә бер ши, Раяз, ничә ел инде хәзер сәхнәгә чыкканга? 2нче елга эстрада сәхнәсенә чыкканга, менә үземнең мин санадым, үземнең беренче концерт куйганга 20 ел була 2нче ел. 20 ел юбилей. Булай беренче инде менә үземнең быел 20 ел булгандыр, булып килә инде. Әйдә шул вакытларга кайтыйк әле. Элегрәк, мәсәлән, сәхнәгә чыкканда билгеле кемдер ярдәме белән, яисә наставник дип әйтергә яратабыз бит инде заманча сүз белән, әйме? Кемнеңдер канаты астында эшләп үсә яшьләр. Яшь иҗатчылар. Аннан соң элегрәк әле тагын корпорациялар, билгеле корпорациялар үз канаты астына алып яшь җырчыларны үстерәләр иде. Алардан таныталар, аларның брендын ясыйлар. Хәзер исә һәр кайсы үзенә оста, үзенә эшли, үзенә белгеч дип әйтсәк булаймы, кем ничек булдыра ала. Һәм шуннан чыгып сорау, бәлки бүгенге көндә эстраданың ниндидер бер билгеле стратегиясе булмау, яисә ниндидер бер тотырлык, я билгеле бер ниндидер юнәлеше булмау, шуңа бәйле түгелме икән? Ничек уйлыйсың? Мин монда бик тирән бәлки сорау бирәмдер. Шулай да миңа калса синең моңа карата үз фикерең бардыр. Тирән түгел инде ул. Ул эстрада белән шоу-бизнес теге, мин үзем дә әйтәм, эстраданы шоу-бизнес ничектер үзенә теге эләктереп алды да, ул бит ике төшенчә иялек. Эстрада, сәнгать дигән, шоу-бизнес. Шоу-бизнесның үзенең аның кануннары, кагыйдәләре мин тагын бер тапкыр әйтәм, икенчерәк. Ләкин шул шоу-бизнеста эстрада вәкилләре бит инде чыгыш ясый, алар әгәр дә шоу-бизнесның кагыйдәләре белән дөрес итеп эшлиләр икән, алар бик яхшы гына теге топ булып һәм халыкта аларны күтәреп менә шулай эшлиләр, һәм алар ел дәврендә менә шунда эшләп. Эстрада җырчылар әле барсы да менә бүгенге менә шушы компанияларның булмавы бик күп матур гына, әйбәт кенә җырлый торган җырчыларның каядыр күләгәдә яки юкка чыгуларына да китерде. Бездә юк, кызганычка каршы, менә ул музыкаль лаборатория дигән төшенчә анысы юк та юк инде ул. Менә миңа теге урыс әйтмешли повезло, татарча сүзен таба алмадым, мин аны күп Уңыш елмайды дип. Уңыш елмайды дип әйтегез. Повезло, ул вакытта менә иң кызган вакытлары иде. Мин фольклор музыкасы дәүләт ансамблендә эшләп, солист булып эшләгәндә, миңа Фарид Таишев әйтте дә, әйдә, синең бит инде җырлау мөмкинчелегең бар, әйдә, синең белән эшлибез дип, мин шуннан андары шул теге продюсер үзәге белән эшләп киттек тә, миннән менә инде җырчы Раяз Фасихов дигән исемне чыгардылар.
Әтиннең җыры белән чыккан мин. Кыркмазлар аннары китте Фирза Рабиның җырлары, Яратәле, шундый моңлы җырлар ул вакытта әле теге Фирүз тә килеп җитмәгән Башкортстаннан, Ришат та юк, Хватуллиннар. Мин үзем генә. Гел миңа тиюләр бу җырлый ала, бу җырларын дип гел концертлардан нары сорыйлар. Энем, синең тормышың бик авырмы, нәрсә хатırından аңладыңмы, син ятим баламысың, нишләп шул хәтле һаман километр ярым җырлар сузасында дип аннары мин аңладым, репертуар белән әзрәк кенә теге эшләргә, шуннан соң аннары чыкты инде анда Сириннәр, Алмагачлары һәм башка бүгенге көндә дә теге мине теге таныта торган җырлар һәм ул вакытта теге радиодан әйләндерәләр. Синең эшең җырлау гына, репертуар сайла, продюсерың белән эшләр, рәхәтләнеп, радиога анда илтеп бирергә, кая түләргә, клип төшерергә, кем белән эшләргә, клип мейкерлар, хит парадлар, нәрсәләр анда синең бренд, синең исемең өчен анда 30лап, 40лап, 50лап кеше эшли. Рекламасын тегендә тыгалар, монда кертәләр. Син менә киемеңне аласың да, матур гына иттереп барасың да. Барасың да җырлыйсың. Синең өчен җырлау, матур кыяфәттә булырга тиеш, имиджыңны карыйлар, киемеңне карыйлар. Менә шундый рәхәт тормышта безгә бик тә повезло, тагын бер әйтәм, уңыш елмайды дип синеңчә инде. Хәзер мин карап йөрим, алар хәзер теге интернет заманасы, хәзер теге төрле социаль челтәрләр аркасында бик каты таныналар. Мәсәлән, Дәфнә дигән яңа исемнәр чыга, альтернатив исемнәр, төрле җырчылар, тегесе бар икән, мысы бар. Мәсәлән, аның теге ел җырчысы дип куялар да, мәсәлән, хәзер кызык. Миңа мәсәлән кызым Венера әйтә, "Әти, кара, менә мондай җырчы бу икән, мондай нәрсә эшлиләр, менә мондай җырчы бар" дип тыңлап карасың. Кызык, киртәләр юк. Ләкин шул вакытта менә шул талантлы яшь балалар белән эшләргә теге лейбллар дип әйтик, продюсерлык үзәкләре юк. Аларга мискеннәремә үзләренә уйланыр кала, кемнәндер өйрәнергәме, каяндыр барып, аңа укытмыйлар. Бездә укыта торган, аны өйрәтә торган үзәкләре мин белмим. Бәлки мин хәбәрдар түгелдер. Юк. Вот. Юктыр. Юк, значит, юк. Менә шунсы гына авыр теге, ләкин теге каяндыр кемнеңдер җырын җырлап, теге кавер яздыралар да, тегендә, "О, син круто җырлыйсың." Шундый менә шуны эләктереп алып, шуңа әзрәк кенә репертуар белән булышып, әзрәк киендереп, матур итеп, ниндидер концертларга кертеп җибәреп, аның белән эшләп китеп, аннары бездә юк продюсерлар диергә була, юк диярлек дәрәҗәсендә. Шуңа менә бу кытлык сизелә. Шуңа күрә бездә кем ничек үзе булдырала, ничектер качандыр чыккан, или үзенең дуслары белән әле бөтендә ул талантлы кешеләр бит әле алар тыйнак булалар. Алар бит монда бит малай тыйнак булып утырсан, монда башын таптап изеп китәләр дә, син бер кеше кирәгендә калмый. Яра, миннән булмый инде бу. Минем булмый инде, яра, минем кебек кенә җырлыйлар инде, минем кебек кенә бар инде. Түгендә монда эшләргә кирәк, синең өчен кемдер сугышырга, кемдер менә бу көрәшергә һәм синең исемеңне өчен менә сине йөртергә тиешле кырыеңда кеше булар тиеш. Ул бу көндә берәрсен я хатыны булып чыга ул, я кемдер, менә продюсер дигән аерым кешене күрмим. Теге Нәфкатовиның Рәмзи апасы кебек, Габделфатовиның. Рузилә апасы кебек. Менә шундый теге пробивной, менә шундый кеше кирәк. Менә шулай булманда булмый. Без эшләгәндә әзрәк кухняны өйрәнеп калырга өлгердек. Шоу бизнес кухнясын, ләкин инде бездән дә хәзер ул вакытлардан да кое бер үзгәрде. Хәзер теге хайп, вайп, майп заманасы. Тегесен эшләргә кирәк. Монда хәзер миңа инде балалар да булыша. Менә тегесен төшерергә кирәк, снипет төшерергә кирәк, монда итәргә кирәк, монда менә хәзер менә элегрәк буның дәрәҗәсе бар, бу җырчының тәҗрибәсе бар дип элек чынлап та өлкәннәрдән өйрәнгән булсак, бүгенге көндә яшьләр алар үзләре трендлар барлыкка китереп, алар үзләре өйрәтәләр чынлап та. Хәзер икенчерәгә. Бер яктан карасаң, бу начар түгел, бу ниндидер алга китеш, бу прогресс. Мин мактыйм гына. Менә бу булай икән. Шулай да асылы югалмасын иде. Менә шул Раяз Фасыйхов белгәнне бүгенге көндә әле яңа гына сәхнәгә күтәрелә башлаган җырчы әз генә булса да Раяз Фасыйхов белгәнне үткәнен белсен иде. Менә бераз шунысы кирәк. Вакыт нинди киңәш бирерсез микән яшь җырчыга, булашлы җырчыга? Бүтән нәрсәдә эшләгәндә, мәйтәм, шын күңелдән эшләгез дә, тугры булыгыз үзегезгә. Беренче чирак.
Менә син чыккансың икән сәхнәгә шушындый стиль белән сине менә шушы үзеңнең исемеңә, үзеңнең җисемеңә менә тугры булып карама менә бу кара булай иттереп кыланганы популярлык артты дип. Аңа карап теге чаба дип битчаба диләр бит әле. Ие. Ай, ул бүтән кешегә килешеп тә бетми. Ул сөйләгән сүзне дә сөйләргә ярамый. Бездә аңлап битереп булмый аны теге сөйләгәнне монда барып сөйләрсең дә аның кебек. Кит инде нәрсә сөйли инде бу дип. Шуңа күрә мин әйтәм, үз-үзегезгә тугры һәм чын күңелдән, йөрәгегездән үткәреп җырласагыз, барыбер барып җитәчәк ул. Моң, җыр һәм менә чын күңеллелек теге. Ихласлык дип әйтәм. Менә шул ихласлык булса, минем кебек бүгенге карлыкканрак суык дигән тавыш белән дә кешегә Раят. җиткереп булачак. Әйдә, басым ясам әле. Нормально. Су йотып ал, минең дә Мин тыңлаучыларыбызга синең тагын. җимешле чәеңне эчәм, рәхәтлән. Беренче гадисем, менә шулай каршы алдым сине, бик көтеп алдым чөнки һәм асылын югалтмасыннар иде һәм гомумән үз йөзләрен булдырсыннар иде сәхнәгә чыгарга теләгән һәрбер җырчы да һәрбер ләкин нәрсә генә дисәк тә теге янда менә шундый барбер теге кеше табырга кирәк. Синең өчен менә бу көрәштә синең өчен менә прям бөтен Утка да суга да кергә әзер булган. Ай, теге нене тагын Илсия Бадретдинованың гүзәле Әйтәм, концертный директор. Менә Аликовна шикелле башка юк инде ул. Аликовна ул берәү генә, андый берәүләр бар, эзләргә генә кирәк. Алар белән бергә бер кулдан аңлап, шандыра белергә кирәк. аңлап, килешеп эшләү дигән әйбер бар бит әле. Шандырып менә мин барбер мин булдырам, менә минем Максат, мөһим максат. Без менә шуңа ышанып синең белән бергә башлап бер-берең белән киңәшләшеп эшләсәң, бәлки менә шундый уңышларга да ирешеп буладыр. Менә без Рояз белән киңәшләштек тә тагын бер матур җыр бүләк итәргә булдык тыңлаучыларыбызга. Без инде лирикага кереп киткәнбез икән, ярак китмик әле, үзебездә тайпылдык. 8 март җырын җырлыйбыз хәзер. 7-сен җырладык бит. Өлешемә тигән көмешем дип җырлыйбыз. Өлешемә тигән көмешем. Шул җырга тукталырга туры килмәде инде. Булдык. Менә бәхет үзебезнең яратканнарларыбызга теге мин бу җырны җырлаганда кайрбат әйтәм, сөйгәнегезгә сөйлисе сүзләрне мин хәзер җырлап бирергә тырышам, кулларынан гына тотып торыгыз, бәхетле парлар дип. Менә шуны җырлап карыйк әле. Рәхмәт. Минем белән бергә җырласагыз, мин бик бәхетле булам. Айгөл, син дә кушыла аласың. Бер карашың белән гашыйк иттең, яннарымнан узган чагыңда. Мин дөньяда иң бәхетле кеше, синдәй сөйгән ярым барында. Әйтерсең лә сандугачның үзе, моң тарады синең дәшүен. Синең белән үткәрәсем килә тормышымның һәрбер мизгелен. Чәчәк бәйләмнәр бүләк итәм, исбат итеп сөю билгесен. Син бит минем иркәм, син бит минем өлешемә тигән көмешем. Чәчәк бәйләмнәр бүләк итәм, исбат итеп сөю билгесен. Син бит минем иркәм, син бит минем өлешемә тигән көмешем. Әйдәгез бергәләп. Кара кышлар кебек тату яшик, карамыйча кеше сүзенә. Балкып янган йолдызларга тиңсин, айлы кичнең сихри күгендә. Әйтерсең лә сандугачның үзе, моң тарады синең дәшүен. Синең белән үткәрәсем килә тормышымның һәрбер мизгелен. Чәчәк бәйләмнәр бүләк итәм, исбат итеп сөю билгесен. Син бит минем иркәм, син бит минем өлешемә тигән көмешем. Чәчәк бәйләмнәр бүләк итәм, исбат итеп сөю билгесен. Син бит минем иркәм, син бит минем өлешемә
Tabii ki olsa bular. Gorka dik. Eşer. Bakıtta eşer. Şaşaklarım bula gider. İspat edip suyun bilgisayar. Şaşak beylemler bula gider. İspat edip suyu bilgisayar. Sin bitmeynem irkem, sin bitmeynem. Ölüşüme digen gümüşüm. Şaşak beylemler bula gider. İspat edip suyu bilgisayar. Sin bitmeynem irkem, sin bitmeynem. Ölüşüme digen gümüşüm. Sin bitmeynem irkem, sin bitmeynem. Ölüşüme digen gümüşüm. Sin bitmeynem irkem, sin bitmeynem. Ölüşüme digen gümüşüm. Татарстанның халық артисі Раяз Фасихов студиябызда. Раяз, мин менә ничек итеп аңлатып бирим икән күңел халәтемне әлеге минутта. Без студияда өчә утырабыз, безнең тавыш режиссеры да бар. Һәм Раяз әлеге җырны минем каршыма басып җырлый. Беләсеңме, ниндидер бер романтик чынлап та халәт, киноларда гына була торган ниндидер чынлап ышандырасың бит син. Раяз, менә син әлегенә әйттең, әйме, күңел белән ихласлык турында һәм нәкъ тә шулай җырларны башкарганда да син әлеге җырга ышанып һәм инде һәрбер тыкрыгына кереп тибетигәме һәрбер бормаларын бурып чынлап та тамашачы нәкъ менә шушыны тоя, сизә һәм ул аны һәр чакта да аңлый, күрә. Раяз, рәхмәт сиңа. Бик матур җыр һәм әлеге җыр беркайчан да актуальлеген югалтмый. Синең җырларың гомумән алар Мин җырларыңны гомумән безнең базада күп димәс идем. Син теге кайбер җырчылар кебек елына ничә җыр штамповать итмисең. Син җырларга шул кадәр күп төсмер, күп мәгънә биреп, син аларны шундый җентекләп кенә сайлыйсың. Шулай әтидән шулай калды инде ул. Сүзләренә игътибар тулым дип. Ки менә әйтәм бит теге минем башта сүзләрен оқып чыгам да, менә шуның хәтле матур гына язылган булса, аның көе дә туры килсә инде. Әйе. Шуңа күрә бик зур рәхмәт менә бу җырлар өчен. Менә бу җыр Гөлназ Закирова миңа язып бирде, Илгиз Закировның кызы. Ул бит инде аның сүзләрен бик гади генә бер җегет кенә язган, шагыйрь дә түгел. Шундый үтешле кара мин әйтәм. Менә бәле бу утларда күзне мәйтәм яктыртмаса, теге чынлап та романтик, просто шыпырт кына кулларыннан тотып кына җырлый торган җыр яраткан кешеңнең. Менә шушындай җырлар иҗат иткәннәр өчен дә бик зур рәхмәт. Бар ул минем репертуарда, мәсәлән, шул ук Венера Махмутова сүзләренә бар бер җыр, теге синнән яхшыракны таба алмам, күпме еллар эзләсәм дә дигән. Ул да мәсәлән теге Рамил Асхадуллин көенә. Алар бар. Ләкин бит әле ул там бер мондый теге мәхәббәт лирикасы белән генә теге халыкның күңелен күреп булмый. Шуңа теге күңелле җырларда бар. Әле теге инде менә 10 ел, 15 ел, 20 ел минем репертуардан төшми торган һәм алар визит карточкасы кебек булган җырлар бар бүген көндә. Кемгәдер менә ул бит рухи ризык дибез. Кемгәдер ошый тегендә ризык, монда ризык, кемдер ярата Раязның анда сериннәр, сериннәр, сериннәр дигән җырын. Кемдер алмагачлары, кемдер инде теге тезелешеп кырказлары китә. Шул җыр, менә шул җырыңа үләбез, шул җырыңа үләбез. Алар бит барысы да бар, менә. Менә Аллаһ шөкер, шуңа күрә төрдән инде төште. Бер менә альбом бит инде чыгарасың. 15, 12, 10 җырдан. Шул җырның берсе булса да кемгәдер ошый икән, һәрбер кешегә менә шу кара бу җыры матур булган дип. Альбом инде уңышлы дип саналай. Хәзер альбом белән чыгармыйлар инде, хәзер теге без релиз теге җыр һәрбер җырны чыгарып торабыз. Менә киләсе синең белән сөйләшкән әле генә күптән түгел генә Риза Шарафиевның мәсәлән иҗат кичәсе, искә алу кичәсенә кызганычка каршы иҗат кичәсе булса әйбәтрәк булар. Аның бер җырын эшләдек.
Рая сүзеңне бүлдерәм. Бу җыр чынлап та әле чыкмаган, ләкин инде ул халык күңеленә кереп китте дип әйтәсем килә минем. Чынлапмы ни? Чынлап. Чөнки менә шушы кичәдән соң күп кенә җырчылар синең шушы видеоларыңны үзләренә урнаштырдылар. Әле бит син музыкаль уен коралы белән җырлыйсың. Мин аны шуның хәтле ул кызык булды ул. Минем Риздапа төшкә керде дә һәм минең авыл җырны җырлап күрсәтим. Нигә дип сорама, нигә дип карышма, тиз генә җыенда кил әле. Ул минем шундый йөрәккә якын җыры, ул Габдразак абыйның җыры икәнен мин белмәдем дә бит. Габдразак абыйның мин шәхсән берничә җырын җырлаган булсам да, сөйлисе сүзем бар, ачасы серем бар, син миңа бик якын бит әле. Мин әйтәм аны бит романтик, шуның хәтле шундый җыр чынлап та кил әле, сөйлисе сүзем. Монда бит мәхәббәтме бу, дуслыкмы бу? Бу ялгызлык бит, сагыш. Шуның хәтле сагыш. Мен әйтәм, монда бер шундый бер инструмент кирәк. Мин бит инде әзер Әйе. ширле ул яктан теге больной диләр бит инде теге аранжировщиклар белән эшләгәндә менә булай тигәле. Мин Риздапа белән хайран гына эшләгән чаллы аранжировщик Марат Валиев, Марат матур гына әйттереп эшләгәле. Чөнки үзенең аранжировкасын Риздапаның күп мәзләде. Кем ясады микән? Бик матур эшләнгән. 2009 ел өчен бигрәк шуның хәтле анда сизелә гитарист, басист алар терек язылган, эшләнгән. Шундый яратам мин андый нәрсәләрне. Таба алмадым мин аны. Мен әйтәм, без моннан да начар итеп эшләргә тиеш түгел дип. Шуннан аннары Илфат дустымда, Шаеховта итальян инструменты бар, коралы бар, уен коралы. Ионика дип атала торган. Ул шундый романтик төсмер бирә инде. Мен әйтәм, биреп торар, шуны яздырыйк әле, шуны алып, шуңа менә проигрышлар уйлап чыгарып, Марат Мухин белән бергә, шуңа Марат Валиев, Марат Мухин менә Илфатка бик зур рәхмәт. Без аны аннары матур гына бэк вокал, анда мен әйтәм, Илвина, монда синең тавышыңны ишетәм. Булыш әле миңа дип Илвина рәхәтләнеп йөгереп килеп җитеп, әле бездә теге көндез бит бөтенебез теге ураза тотабыз теге, ләкин эшлисе килә шуның хәтле иҗатның менә шушы кавышты бөтенесе дә. Бер җырны эшләгән менә Салават абыйның адашкан мәхәббәтен үзенә бүләк иттем. Теге мәйтәм җырлары шул җырыңны ник аның фонограммасын аранжировкасын алыштыра кирәк. Әйдә мәйтәм мин үзем алыштырып сиңа бүләк итеп, анда эшләгәндә саксофонистны чакырып, бер бэк вокалист, икенче бэк вокалист, менә шулай итеп эшләп тапшырдык. Уланы быел җырлады, миннән дә бәхетлек булмады. Менә Ризапа анакына килгәндә дә шулай матур итеп менә җыйдык та, ул шундый гына менә сагыш турында чынлап та аны ул кызганычка каршы сүзләрен язган апаны белмәдем, танышып өлгермәдем. Кызганычка каршы барсы да инде теге мәрхүмнәр, ләкин миңа җырларга рөхсәт иттеләр бу җырны. Мин бу җырны хәзер инде Толык хукукта җырлый аласың. Музыкаль мәйданчыкларга чыгардык. Бар ул, күңелегез теге кемнең теләге бар, нигә дип сорама дигән җыр. Мин аны бүген ишеттереп китер идем. Теге бәлки Син моны үз концертыңда җырлаячаксыңмы әлеге җырны? Алла бирсә, мин бу концертта бу җырны башкарачакмын. Әйдә Болгар радиосында бүген әлеге җырны. Мин хәзер син миңа әйттең, мин бу җырны башкарганда күңелем тула, Айгөл, мин бик авырлык белән башкарам, чөнки әлеге җыр чынлап та сагышлы. Ул менә ул җырны әле мин нык теге, чөнки монда инде теге Раяз һаман да җитди килә. Ул бөтен менә теге җырны тулайым үзенеке итеп бетереп, шуннан соң аны тамашачыга бөтен төсмерләре белән тапшыра алам дип. Шу кадәр җаваплы карыйсың син. Мин шок атам. Бу тапшыру теге кысаларында дөрес булса, бәлки без аны тыңлап китәр идек. Бик рәхәтләнеп. Раяз, әйдә тыңлыйк әле. Әле бүтән бер радиода да ишетелгәне юк бу җырның. Менә синең тапшыруда теге премьера булсын әле. Булсын. Раяз Фасыйхов башкаруында Риздә Шәрәфиева репертуарыннан «Нигә» дип сорама. Нигә дип сорама, нигә дип карышма, тиз генә җыенда кил әле. Сөйлисе сүзем бар, ачасы серем бар, син миңа бик якын бит
әлі. Сөйлейсе сөзім бар, ашасы сірім бар, сен миңа бик якын бит әлі. Неге дип сорама, неге дип барышма, тиз генә җыенда кил әле. Ялгызлык сине дә дускайым, телгәли торгандыр бит әле. Кояшны алып кил, йолдызлар табып кил, аларга мин гашыйк бит әле. Неге дип сорама, неге дип барышма, тиз генә җыенда кил әле. Яктыр син дөньямны, балкыт син дөньямны, мин һаман сагышта бит әле. Яктыр син дөньямны, балкыт син дөньямны, мин һаман сагышта бит әле. Мин һаман сагышта бит әле. Миңгел әйтәм, соңгы нотасына кадәр тыңлый торган җырлар була. Нәкъ шундый җыр. Менә ионика тавышын ишеттеңме? Әйе, ишеттем. Раяз искиткеч башкару һәм гомумән чынлап та бу җыр нәкъ менә синеке. Риза апаның күп кенә җырларын башкаралар бит инде хәзер, әйме? Шул кадәр туры килгән бу җыр сиңа. Шундый аһәңле итеп һәм үтемле итеп башкарасын. Бик дөрес сайлаган. Әлбәттә, миңа мин бәя бирә торган кеше түгел, ләкин мен үз фикеремне әйтәм. Тыңлаучыларыбыз үз фикерләрен җиткерәләр, Раяз. Шундый күп язалар. Мин хәзер барысында тыңлаучыларыбызның фикерләрен сиңа тапшырам. Хәерле кич, Айгөл, Раяз. Раяз Фасыйгов кайчан Әлмәт шәһәренә концерт белән килеп чыгар микән, бик көтәбез. Әлмәттән Зөлфия исемле тыңлаучыбыз яза. Монда Казанда да әле елга бер генә куя. Әлмәткә киләбез. Әлмәткә барыбыз, без йөри торган менә Алла бирсә, киләбез. Әлмәт Чаллы инде ул. Тукта әле, Марта пирамидада без карап кайтыйк әле. Сез дә килеп карагыз. Менә шуннан соң Әлмәткә китәр, рәхәтләнеп. Алла бирсә. Хәерле кичләр, Болгар радиосы. Раязның тавышы йөрәкне дулкынландыра. Тәннең һәрбер күзәнәгенә барып җитә бит. Рәхмәт шулай итеп башкаруыңа. Син дөрестән дә лаеклы бу исемгә дип язган тыңлаучыбыз. Ой, рәхмәт бик зур. Хәерле кич, Айгөл, яраткан кунак Раяз ди, Кәримә Миннеханова исемле тыңлаучыбыз язган әлеге хәбәрне. Хәерле кич сезгә, исәнмесез? Раяз Фасыйхов моңлы җырчы, җиренә җиткереп башкара. Молодец, уңышлар сиңа, Раяз. Рушания Гафиуллина. Рәхмәт бик зур. Кәримә ханым тагын бер хәбәр язган. Кызым үзенең үсмер чагында мама, вот җырчы, бровки домиком дип әйтә иде. Рәхмәт сезгә. Иҗади уңышлар, иҗат шишмәгез саякмасын дип язган Кәримә ханым. Бик рәхмәт. Мимикасы җырлый алмыйсың син. Бар теге ниндидер маскалыгына бит белән, әйме? Монда мимика да ярдәм итә җырлаганда. Һәрбер битнең мускулы инде теге безгә укытучылар әйтәләр, нельзя, монсы ярамый дип кайыр вакытта тиргеләр, ләкин мин теге бәлки теге шөгыльләнгәндә тотырга буладыр, теге былай трик менә җырларга. Бөтен кагыйдәсен үтә бетереп булмый инде, әйме? Музыкага кирип китеп нитә башлагач синең бөтен мускулың битендә селкенә инде бер кушылып сиңа җырлыйлар алар. Әлбәттә, нәкъ шуның эчендә яраталар. Бер җатып булмый. Җырчыларның җырларында нәкъ шуның өчен яраталар. Хәерле кичләр, Болгар радиосы. Раяз Фасыйховның җырлары бик ошый, Болгар радиосында ешрак яңрасын иде җырлары, уңышлар сезгә. Яшел үзәндә концерт белән килергә уйлыймы икән ди.
Ирак түгел бит яшәрүздән. Килегез. Браво. Тавыш, үзе моң бураны, нас уясы. Браво. Ой, Күрдеңме? рахмет. Сүзләр яза безнең тыңлаучыларыбыз. Рәхмәт сезгә бик зур. Син Раяз, начарларын укыймсыңмы или андыйлар? юк монда юк. Раяз, беләсеңме нәрсә? Мин конфетләнеп утыра торган алып баручы түгел. Мин конфетләнеп утыра торган җырчы да түгел. Нәрсәдер ошамый икән, тыңлаучыбыз үзенең фикерен җиткергән икән, имеет место быть диләр татарча әйтеп әйтсәк, әйме? Ул һәркем әйтә үз фикерен. Монда ачык микрофон, ачык мәйдан, шуңа күрә мин алай дип сайланып утырмыйм. Һәм сораулар бик күп үземдә дә, Раяз, менә яңа менә быелгы концерт программаң турында. Билгеле, җырчылар хәзер җырлар, яңа җырлар алалар, әйме, репертуарны буяталар яңа җырлар белән. Ләкин бар тамашачы нәкъ менә элеккеге җырларыңны тыңларга дип килә. Быелгы концертыңа күп кертәсеңме яңа җырларны һәм элеккеге җырларны тыңлап киләм дигән тамашачыларны куандырырсыңмы? Җавап бирәсеңме? Гомумән бит ул концерт программасын төзегәндә кайры вакыт менә тегесенә бу кирәк, монсына бу кирәк, кайберәүләр тегесенә дип килә, монсына дип килә. Быел гомумән менә икенчерәк төрле төзедем. Бу эшне теге ышанып тапшырдым дустыма. Мәйтәм, әйдә, бу теге Айрат Ильясов барыгызда беләсез. Айрат, мәйтәм, әйдә, менә читтән караганда күренәче ул нинди җитешсезлекләр дә. Һәм әйдә, син бит инде тегеңә моңа концерт программасы эшләргә булышкан кеше. Менә син мине инде ул бер 20 еллап мин чыкканнан бирле белә. Әйдә, бергә эшләп карыйк әле. Ну, ди, әгәр дә син миңа да ышанып тапшыргансың икән, доверился дип инде мин әйткәнчә була алайса, мәйтәм, яра, Аллага тапшырып эшләп карыйбыз. Җырларны җыйганда да менә шулай. Бераз гына минем белән теге тәңгәл килмәүлек бар инде. Бераз гына түгел, Хайрат, мин шулай дип алып. Менә быел шундый җырлар. Әлбәттә, элеккеге репертуарның элеккеге җырларын кертмичә мөмкин түгел. Мин аны үзем дә аларны яратам. Чөнки менә күбесен икенче елга минем инде теге 20 ел сәхнәдә дигән зур программа эшлибез, Алла бирсә. Анда инде biz аны яңа нигә кертеп, яңартып, бәлки яңа аранжировка, яңаша музыкантлар белән, икенче төрле подача белән дип әйтәбез инде, матур итеп эшлибез biz аны. Чөнки теге вакыттагы эшләнгән инде аранжировкаларның инде аларның теге актуальлеге инде кимеде, ләкин кайберләре бүгенге көндә дә актуаль. Чөнки biz аны бик тырышып, бик теге изләнеп, актарып, шулай эшләнгән без. Шуңа күрә бу быелгы концертта да әлбәттә узган елгы булмаса да теге 10 ел элек чыккан җырларның хайраны гына булачак. Алар күбесе онытылып та, әллә ни ишетелеп тә калмаган икән дигән фикергә килдек тә, аларны да кертергә булдык. Менә хәзер син бит инде барыбер башкача Раис Фасыйхов, элеккеге Раис Фасыйхов түгел, барыбер үсештә җырчы. Элеккеге, мәсәлән, син күбрәк лирик, романтик, әйме? Барыбер тизрәк җырлар дисең. Әйе, чөнки программаны төзегәндә миңа катты итеп әйттеләр. Син инде халык бит инде якшәмбе көн бигрәк тә ял итәргә килә әзрәк, инде теге әзрәк кенә күңелләренә нидә бирик инде һаман лирика белән ярак итеп булмыйдан да түгел инде. Алай дисәң, менә кичә бер концертта булдым. Рәсәй эстрадасының патшасы. Дядя Филиның концертында булдым. 6 җыр менә без белгән бөтен миллекне бер блокта җырлады чыкты. Ул Снеглар, ул Жестокая любовь, немного жаль. Менә шушы блок өчен булса да килгән кешеләр дә күп булгандыр. Әйе, ул анда шоу ясый тегесе, монсы анда. Ләкин менә мин үзем теге лирик буларак, меломан буларак, мин аны менә шушы җырларын теге рәхәтләнеп тыңладым да, аннары тегеләрендә инде Әле тыңлап матур кушылып җырлыйсың бит, ул безнең яшьлек, ул безнең җырлар шулай. Әйе, менә уйлап куям да, аннары бүген Айратка әйтәм, Айрат, мәйтәм, мин кичә шулай булды. Менә миннән көтәчәкләр бит инде. Давай бу юлы шулай эшләп карыйк әле, әгәр дә бик катты теге критика һәм ни булса, аннары димәк әзрәк кенә бездә бит инде эшләп карап өйрәнәбез. Тәҗрибә, эксперимент дип әйтәбез, әйме? Әлбәттә. Раяз, тиз җырлар турында сүз чыккач, бүген менә килгәннән без лирика тыңлыйбыз, әйме? Раис Фасыйховны мин лирик романтик җырчы дип тәкъдим иткәнгә генә түгел, уман күңел лирикага тартыла. Менә бәйрәм кичендә сиңа кушылып җырлап утырдылар. Хәзер
Шулай ук тиз жыр булачак. Ләкин миңа калса, тагын күбрәкләр кушылып җырлап утырачак. Чөнки шулай ук яраткан җырларның берсе. Бу бик шундый бик популярлашып китте бу җыр. Теге мин бер җырында менә бу точно популяр була дип әйткән булмады. Ләкин бу җыр менә Ләйсән Мәхмүтова көе, Зиннур Тимергалиев сүзләре бик популяр булды. Ул бүгенге көндә дә иң күп тыңлауларны лайык булган җыр. Язгы җыр, рәхәт җыр. Шуңа күрә әйдәгез бергә кушылып җырлагыз әле. Рәхмәт. Миңа. Güleş yüzlerine ber tutarıp harimşin. Sen de bana nazlap para, gözlerini almaşı, alma gibi kızarasın. Yaramı da kararıga, eli bar yazlarına, irterek bit olmağa. Minen bilen barasınmış, eşek atın bakşağa, yanlarımda kalırsın mı birge durmuş başlarga. Minen bilen barasınmış, eşek atın bakşağa, yanlarımda kalırsın mı birge durmuş başlarga. Yeşil bulsa da alması, gözler şişkeş kızlara. Bir sıklanıp karimeli, zinhar üçün kızarma, yazlar şişkeş almağaşın. Benim için attımı, məhəbbətini tapdık mikken, ələ bizni tapdımın işgəli. Minen bilen barasınmış, eşek atın bakşağa, yanlarımda kalırsın mı birge durmuş başlarga. Minen bilen barasınmış, eşek atın bakşağa, yanlarımda kalırsın mı birge durmuş başlarga. Hoppa! Hoppa! Na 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 na. Yaxşı keyif dolqununda birge eydəgizləri günlər bilə bu jırını. Senin güləş yüzlərine bir tutarıp harimşi. Sen de min anazlap qarra, gözlerini almaşı, alma gibi kızarasın, yaramı da kararıga. Nihayet yazlar ciddi Allah'a şükür, vakıtı cidder almağa. Minen bilen barasınmış, eşek atın bakşağa, yanlarımda kalırsın mı birge durmuş başlarga. Minen bilen barasınmış, eşek atın bakşağa, yanlarımda kalırsın mı birge durmuş başlarga. Nihayet yıllıkta başlar indi ol Allah bilsin. Тәгаен. Bu karlar söylep kıra eribitirler. Yaz gelir matur itirip çeşekler atar. Kışlar koytırırlar cemaat. Yaz gelir Allah'a şükür. İyi kan birgeler. Gitti gele. Minen bilen barasınmış, eşek atın bakşağa, yanlarımda kalırsın mı birge durmuş başlarga. Minen bilen barasınmış, eşek atın bakşağa, yanlarımda kalırsın mı birge durmuş başlarga. Yanlarımda kalırsın mı birge durmuş başlarga. Bulgar Radyosu'nun tınlaушыларға қайнар сәлем. Allah'a şükür kışını çıktı. Hazır жылыта başlıyor. Yaz! Турудун дарарарарам. Ай, рахмат. Рояз Фасыхов студиябызда қонақта, біз турдан тур эфирда эшлейбіз. Рас мен тоғын бірер сағат отырар едім әлі. Рәхәтләніп бәйрам оңайнан. Әйдәсің, шулай етейік.
Yok, мен аңлыйм, чөнки көн дәвамында ураза тотканнан соң әле дә көчең бар, Раяз. Бар инде. Беләсеңме нәрсә? Бүген менә гомумән эфирга килгәндә, сине бит романтик җырчы дибез, әйме? Хатын-кыз җырчысы, хатын-кызлар өчен иҗат итәсең син җырларны. Гомумән килгәндә, хатын-кызлар турында сөйләшербез дип килгән идем мен бүген. Әйдәле, мин әле эфирга керер алдыннан да Райз бүген хатын-кызлар турында сөйләшәбез дидем. Чынлап та концертларыңа хатын-кызлар күбрәк йөри синең. Күзәтәсеңме син? Ирләрен дә алып киләләр алар, сүздә юк, ләкин күбесенчә контингент хатын-кызлар. Ну, mesela bit min iradçısı olarak Әйбәт инде ул сүздә юк. бигрәк тә миндә бит инде күбрәк шул мәхәббәт җырлары, мәхәббәт җырчысы дип әйтәләр бит инде турында. Ләкин репертуарда шулай ук дуслык, ниндер тормыш фәлсәфәсе дә бар. Ул җырларны яраткан, хөрмәт иткән дусларым да бар, мәсәлән, минем. Шуңа күрә тегесе дә, ну, мин тикшергәнем юк, миңа күбрәк йөрим икән, кем мине күбрәк тыңлый икән дип. Шуңа күрә, ләкин инде мин күбрәк хатын-кызлар өчен җырлыйм. Моны сер итеп әйтеп тегез утырасы юк. Чөнки мәхәббәтем, хөрмәтем безнең гүзәл затларга инде минем шиксез, чөнки безне хатын-кыз дөньяга китерә, үстерә. Аннары без әкренләп кенә гашык булабыз, үзебезнең гаиләне корабыз. Менә миңа инде әле тагын бер тапкыр уңыш елмайды теге синең сүзең буенча. Повезло, минем әле кызым да туды бит инде, иң беренче балам, кызым бүген көндә инде менә аңа быел 18 яшь тула, Алла бирсә. Менә шул гаилә, үзебезнең тормыш иптәшләребез, әни, апалар, һәм башкалар, алар безнең тормышны бизәүчеләр бит инде. Ничек аларга җырламыйсың, кемгә җырлыйсың инде тагын. Шуңа һәм күп матур җырлар бит әле иҗат ителәр, Алла бирсә. Шушы мәхәббәтне, аларга карата хөрмәтне җырлый торган. Менә шушы одалар, серенадалар, һәм шушы матур җырлар, алар барсы да әлбәттә сезгә хөрмәтле хатын-кызлар. Ләкин шулай ук тагын бер тапкыр әйтәм, чын дуслык, тормыш, шул мәсәлән, юкка тузаннар туздырмый, абынып юлларда егылмый. Яшик дуслар бергәләп, дөнья булсын төп-түгәрәк. Менә бу җырны ничек инде ташлыйсың бу җырларны? Менә бу җырларсыз да булмый. Шуңа күрә нәрсә генә дисәк тә, безнең милләтнең ул бер бик матур, бер зур бер өлеше ул җыр. Нинди ул хәзер бүген көндә бигрәк тә нинди генә стильдә һәм нинди генә төре юк. Кешене уятып та җибәрә торган, сагышландыра да торган, җырлата торган, инде биттем дигәннәрендә аякка бастыручылар бар бүген. Шуңа күрә гөрли, Аллага шөкер, безнең сәнгать, гөрли безнең эстрада, шоу-бизнеска бергә менә шулай кушылып, халык үзенә теләгәнен сайлый, күтәрә, зур җырчы ясый. Һәм шуңа бүген көндә bütün кешегә дә мөмкинчелекләр бар. Менә сезнең бер дигән тапшыруыгыз, мин Булгар радиосын гел тыңлап йөрим. Андагы матур җырлар, андагы теге җырларның сайланышы, әле теге ротациядан тыш төнлә бер җирдән кайтканда куеп куясыз, ниндидер шундый җырлар, мәктәп карашында да мондый җырчы бар, шундый җырлар бар бит дип. Шуңа күрә теге бер фраза әйтер инде, әйтмим, мин аны концертта әйтәчәкмен. Барып тыңлыйсы, тәки барып тыңлыйсы була инде. Шуңа күрә форсаттан файдаланып инде барлык менә 20 елга якын минем иҗатыма мөкибән, минем иҗатыма битараф булмаганнарга бик зур рәхмәт. Төрле вакытлар булды, теге сүлпәнәйгән вакытлар да булды. Инде бу битте бугай дигәннәрдә булды. Шул вакытта да көч биреп, дәрт биреп тордыгыз һәм теге гаиләмә бик зур рәхмәт. Алар мине һәр вакытта да, бер вакытта да ышанычларын югалтмадылар. Бүген көндә дә менә минем янымда, бүген дә радиодан тыңлап, миңа язгалап торалар, әти менә шулай әйтте, тегеләй, молодец дип, шунда гел көч биреп торалар. Менә шулай яшәгәндә тормышың яме шуннан тора да инде. Шуннан шундый матур җырлар туа, шуннан шундый матур тойгылар, хис тойгылар, аларны без инде менә шулай халыкка җиткергә тырышабыз сезнең аркылы. Сезгә бик зур рәхмәт бу тапшыруга чакырганыгызга. Киләчәктә дә бергә менә шулай җырлашып яшәргә насыйп булсын. 8 март кына түгел, хатын-кызлар бәйрәме, ул
Круглый год ел айланасында ул без инде сезнең күңелләрегезне күрергә тырышабыз. Раяз. Чын күңелдән рәхмәт. Рәхмәт үзеңә. Шушы бәйрәм кичендә Болгар радиосы тамашачыларын шатландырып, студиябызга килеп үзеңнең иҗат җимешләрең белән уртаклашканың өчен. Гомумән рәхмәт әйтәсем килә минем сиңа шәхсән үз исемемнән тапшыруга карата булган илтифатың өчен. Чөнки син һәрбер тапшырудан соң үзеңнең фикереңне җибәрәсең. Мин күрәм син үзеңнең гомумән рульдә барганда мул юкмы каяндыр кайтып килгәндә син тыңлыйсың Болгар радиосы белән менә шушы иҗади хезмәттәшлек һәр чакта да дәвамлы булсын иде. Без җырларыгызны яңратып торырбыз. Сез яңа җырлар иҗат итегез. Безнең миссиябез шул. Без хезмәттә халыкка хезмәт итәбез. Иҗатны, Шулай. сәнгатьне күрсәтәбез, күтәрәбез. Раяз, рәхмәт. Иҗат Рәхмәт. уңышлары телибез. Киләсе очрашуларга кадәр дибез. Тик озакка саубулашмый, ярыймы? Ярар, Озакка сөйләштек. сузмыйча булсын әлеге очрашулар. Сөйләштек, Рәхмәт. Һәр Исән сау вакыттагыча Болгар радиосы студиясында сәхнәдәш тапшыруның алып баручысы мин Айгөл Хәйруллина эшләдем. Киләсе атна дүшәмбе кичендә кабат очрашырбыз. Исәнлектә, иминлектә күрешүләр насыйп булсын. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Тапшыру 12 яшьтән өлкәнрәкләр өчен. Сахнада